Театрны, артистларны яратучы, хөрмәт итүче кадерле дусларыбыз, сәлам сезгә. Сәлам. Исәнмесез. Татар театрының 115 еллык бай тарихын бизәп торучы, үзләренең иҗатлары белән тагын да баетучы күренекле шәхесләребез, артистлар, режиссерлар, рәссамнар, музыкантлар турында без әле искә алабыз. Бигрәк тә аларның түгәрәк даталары юбилей елларында, мәкаләләр, истәлекләр, чыгышлар, радио тапшырулар, телевизион тапшырулар, кичәләр оештырабыз. Һәм менә бүген дә без Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында 40 елдан артык иҗат иткән, хезмәт иткән актерны, 90ннан артык роль уйнаган һәм дә кино, телевизион фильмнарда төшкән бик кадерле, хөрмәтле артистыбызны, Татарстанның халык артисты Габделфәрт Шәрәфиевны искә алабыз. Мин театрның музей җитәкчесе Луара Шакирҗан һәм театрыбызның иң яшь артисткасы Рәйхан Габдуллина белән бергә узган бу бүгенге әңгәмәбез Габделфәрт Шәрәфиевның якты истәлегенә багышлана. Әгәр дә исән булса, быел аңа 70 яшь тулган булыр иде. Һәм ул шушы юбилей чарасында сәхнәдә, спектакльдә гөрләтеп уйнар иде. Котлауларга, чәчәкләргә, алкышларга күмелер иде. Ләкин ни аяныч, 7 ел элек 64 яшендә ул көтмәгәндә кисәк кенә арабыздан китеп барды. Без аны бик сагынабыз. Ул үзенең гаиләсен генә түгел, безне, сәхнәдәшләрен, дусларын, якыннарын, туганнарын һәм әлбәттә иң якын кешеләрен ятим итеп әнә шулай китеп барды. Аның урыны театрда, труппада бүген дә буш. Ул менә шулай кабатланмас, үзенчәлекле пландагы актер иде. Үзенең бер амплуасы бар иде. Менә шушы сагынулар нәтиҗәсендә аның якты истәлегенә багышлап дөнья күрде бер китап. Сәхнә өчен туган. Ул Гүзәл Габдуллина тырышлыгы белән, аның бөтен теләге белән тормышка ашкан, дөнья күргән китап. Бирдә Габделфәртнең рольләре турында театр белгечләренең мәкаләләре, аның иҗаты хакында бик күп фоторәсемнәр белән, сәхнәдәшләре, дуслары, туганнары, якыннарының истәлекләре белән тулыландырылган бик кызыклы, күңелле китап. Һәм без бу китапны да бүген телгә алырбыз. Гүзәлгә без бик зур рәхмәтле. Кем соң ул Гүзәл дисәгез, бу турыда мин әйтеп китәсем килә. Әңгәмәнең башында ук Габделфәрт Шәрәфиевның гаиләсе дә бик театраль иде. Аның хатыны Эльвира Шәрәфиева Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, гомер буе театрда бездә эшләде, диктор, тәрҗемәче булды. Аларның кызлары Гүзәл Габдуллина кечкенә вакыттан безнең спектакльләребездә катнашты, бик матур җырлый иде. Ләкин ул театр юлын сайламады, көнчыгыш телләр өйрәнде. Барыбер дә ул мәдәният дөньясында хезмәт итә һәм бу Гүзәлнең ире дә театр кешесе, сезгә бик таныш булган, Татарстанның атказанган артисты, талантлы Минвәли Габдуллин. Сез аны телевизион сериалларда, фильмнарда да күреп беләсез. Һәм менә шушы матур гаиләдә матур талантлы кыз Рәйхан туган һәм аның әнисе Ирхан. Без Рәйхан сине тагын бер тапкыр котлыйк әле. Таныганнар да бардыр сине. Синең бит әле беренче генә сезонның. Таныш булмаганнар белән аларны таныштырып та китәбез. Ул безнең Зәңгәршәйдә төп рольне җырчы кыз, җырлаучы актриса Мәйсәрәне уйнап безнең быелгы сезонны башлап җибәрде. Уңышлар булсын. Һәм аның әнисе дә Ирхан театр көллиятендә Фәрит Бикчәнтәевтә белем ала. Димәк, тиздән Габдуллиннар династиясы булыр безнең Камал театрында, Камал династиясы кебек, әйме. Менә сүзне синнән башлыйк инде. Нәрсә белә икән нәсел дәвамчысы үзенең бабакаеның туган җире, гаиләсе турында? Габделфәрт Шәрәфиев 1951 елның 6 гыйнварында Кукмара районы Яныйлы авылында туып үсә.
Ул кичкенә чактан ук иҗатка гашыйк була. Хәтта биюче булырга да хыяллана. Аның әтисе Габделәхәт районнар буйлап хикәяләр, төрле мәсәлләр, мәзәкләр сөйләп Сүз танылган. остасы. Әйе, ул бик җыр телле булган. Аның инде әнисе Сара ханым бик җырларга ярата торган булган. Беләсеңме, сүзеңне бүлеп әйтәсем килә. Без Янил авылында гастрольдә булган вакытта аларда кунакта булдык. Алар шундый ягымлы, шундый матур, күңелле кешеләр, кунакчыл, якты йөзле, менә чын җир кешеләре. Алар шундый якын итә беләләр. Мин үзем дә аларны шулай матур итеп истә калдырганмын. Рәхмәт аларга шундый матур гаилә булганы өчен һәм дә аларның барлык балалары да менә Габделфәрт тә шуңа күрә дә шундый матур кешелек сыйфатлары белән тәрбияләнгән. Дәвам ит. Әйе. Ул инде артист буларак, менә мин китаптан үземнең сүземне дәвам итәсем килә. Әйе, ул ничек шушы гади генә авылда үскән малай театр белән, сәхнә белән кызыксына башлаган. Яле? 10-да укыганда район укытучылар семинарында Фадеевның Яшь гвардиячеләр әсәре буенча чыгыш ясавы аның тормышына беренче зур үзгәреш кертә. Әтинең бу чыгышы турында язмалары сакланган. Мин бу чарада Олег Кошевой булып чыгыш ясаган идем. Әлеге образга шул кадәр кергәнмен, бер заман залга карасам, укытучыларның күзләре яшьләнгән. Көтмәгәндә залдан классташ кыз кычкырып елап җибәрде. Урамга чыгып качканымны сизми дә калганмын. Шул вакыт кызганыч, 5-ледән югары башка билге юк. Без сиңа 10 балл куйган булыр идек. Чыгышың бик ошады. Укырга кирәк сиңа, Габделфәрт, диде рус теле укытучысы. Минем биюче булу теләге икенче планга калды. Шул вакытны күптә үтмәстән авылдашым шагыйрь Рәшит Бәшәр Ленинградта театр институты ачканнар. Казанда төркем туплыйлар икән дип, кулыма игълан тоттырып китте. Һәм мин бәхетемне сынап карарга булдым дип искә ала минем бабакаем. Һәм ул Казанга килеп имтиханнар бирә. Әйе, бу турыда да язылган. Яле? Укырга керергә теләк белдерүчеләрне Марсель Хәким улы Сәлимҗанов сынаган. Имтиханнар хәзерге Кәрим Тинчурин бинасында булган. Укырга керүчеләрнең 80% Муса Җәлилнең Вәхшәт шигырен ятлап килгән. Ул вакытта әле күпләр белмәгән, концерт белән килгән артистлардан утып алган Туфан Миңнуллинның Майбәдәр батыр әсәрен сөйләп, уңышка ирешкәч, Фатима Ильская коридорга чыгып, "Энем, син беренче турдан үттең, бик ошаттылар үзеңне, бурыныңны бик күтәрмә" дип, яшь Габделфәртне сөендергән. Институтка керү турындагы кагаз килгәч, әтисе Габделәхәт белән әнисе Сара ханым зур чемоданга кирәк яракларны тутырганнар да, улларын Казанга озатып җибәргәннәр. Ул вакыттагы Камал театры директоры Рәшидә Җиһаншина студентларны Ленинградка кадәр озатып килгән. Менә Луар апа, сез бит инде бабакай белән бергә укыгансыз. Сез аның сабакташы. Менә уку дәверендәге ниндидер вакыйгалар, истәлекләр сөйләмәссез. Рәйхан, менә нәкъ алар турында без Питерда укыдык дигән мәкаләмдә, бик күләмле мәкаләмдә шушы китапка кертелгән, анда бик күп вакыйгалар да, безнең курсташлар турында, укучылар турында да язылган. Ул бит студент елларында бергә булган дуслар, алар гомергә туган шикелле булып калалар. Без инде Татарстаннан читтә, үзебез шулай бер тулай туракта да яшәгән, чынлап та менә гомер буена бер иң якын туган шикелле булып гомер иттек һәм Питерда уку ул безнең тормышыбызны бизәгән бер вакыйга булды. Без бик бәхетле булып яшәдек моның белән, без бик горур булып яшәдек моның белән, чөнки Питер шәһәре бит ул Ленинград дип йөртелә ул вакытта, менә Горькийның Май университеты дигәндәге шикелле, ул шәһәр үзегенә дә бер архитектурасы белән, музейлары, театрлары белән бер институт, тормыш мәктәбе. Безнең бит әле дәресләребез Эрмитажда да уза иде, рус музейларында уза иде, Ленинградка килгән бөтен күренекле чит ил театрларының спектакльләрен карарга насыйп булды безгә. Комедия французлар дисеңме, бик күп артистлар белән очрашулар, танышулар, кыскасы бу еллар безнең укытучыларыбыз ул вакытта Пушкин театры дип атала иде, Александринский театр, аның күренекле укытучылары Алексей Александрович Ян, Лариса Антоновна Дачко безне укыттылар. Алар шын Ленинградның интеллигент
вәкилләре иде һәм алар безгә уку буенча гына, сәхнә буенча гына белем бирмәделәр. Алар безгә менә тормышта үзләре үрнәк булдылар. Шуңа күрә бу еллар бик матур булды истә калган. Габделфәрд, без бит инде татар авылларыннан килгән, татар балалары, туган телебез шикелле итеп сөйләшә алмыйбыз. Русча төрле кызыклы вакыйгалар бик күп була иде, бигрәк тә Габделфәрдтә күп була иде ул. Берсен әйтеп китәм, ул вакытта әле Казанда түгел, Татарстанда түгел, Ленинградта да җимешләр, бананнар, ананаслар бик сирәк күренеш иде. Бер заманны Габделфәрд йөгереп килеп кереп, мин бананас сатканнарын күрдем дим. Безнең егетләр инде шәһәрнекеләр шунда көлешә башладылар. Габделфәрд үзе дә шундый самыйлар шикелле, үзе дә кешекләрен чит-чит йомып, кызарып безнең белән көлеште. Банан белән ананасны бергә бутап, шулай бананас дип без аны шулай килеп, яратып, көлеп тә йөрдек әле. Безнең бөтенебез егетләр дә, кызлар да бик тырыш булдык. Чөнки без республика җибәргән курс идек. Ул институт ачылу түгел, анда институт күптәнге институт, күренекле, анда татар студиясе, милли студияларында укый иде. Без милли бөтен республикалардан килгән курстагы студентлар белән бик дус яшәдек, бер-беребезнең гореф-гадәтләрен күрсәтеп төрле кичәләр ясый идек. Шәк-шәкләр безгә посылкадан Казаннан җибәргән иде бер апам. Үзебез калфаклар ясап менә шулай бик дус яшәдек. Без барыбыз да ул вакытта һәм нинди дә булса эш белән дә мәшгуль идек без. Безгә бит әле яшәргә дә кирәк булган. Кемдер анда егетләр урамда Себерә вагонда ташый. Аннан соң без әле Ленфильм анда киностудия бар иде. Анда массовкаларда хәтта Виталий Соломиннар белән дә күренекле зур артистлар кырыенда, күмәк сәхнәләрдә, чөнки анда акча да бирәләр. 780 тиен. Ул инде безгә ничә көн ашарга җитә дигәнсез. Менә шулай без анда уку буенча да, тормыш буенча да бик матур, күңелле яшәдек. Безнең диплом спектаклендә Габделфәрд Елеся дигән бер персонажны уйнады. Ул Островский әсәре буенча куелган күктән төшкән акча дигән әсәре иде. Островскийның, мин уйлыйм, менә режиссерлар труппага артистлар җыйганда төрле пландагы артистларны алалар, әмма кемдер матур, кемдер җырлый, кемдер анда бөтенләй ниндидер үзенең кыяфәте белән, менә мәсәлән, Габделфәрд турында әйтәсем килә минем. Имтиханда укырга алган вакытта да Питердан килгән укытучыларыбыз аның тышкы кыяфәтенә дә игътибар иткәннәрдер. Табигый талантыннан башка. Чөнки ул башкалардан аерылып тора. Ул тик түгәрәк, шундый алсы битле, күзләре бик самими, зәңгәр күзе. Менә ул ниндидер бер малайларны хәтерләтә торган бик җитез, үзе тулы булса да ул шундый җиңел, җитез гәүдәле иде, оста иде. Менә шул аны күздә тотып шушы диплом спектакльне эшләгәннәрдер. Чөнки анда төп рольләр белән үк бер дәрәҗәдә Елеся ул спектакльнең бер якты нуры булып, ниндидер бер яшүсмер малай ул, гади ярлы гаиләдән, әмма ул шундый шук та үзе, ул шундый бер эчкерсез, саф күңелле, кирәк чакта дөресен әйтә, гадел, менә бик кызыклы матур образ килеп чыкты. Ул аны җиренә җиткереп эшләде. Диплом спектакльләре уңышлы булды һәм инде безне Казанга чакырдылар. Безнең егетләре безне Академия театрына алдылар. Шамил Галиуллин, Шамил Бариф, Илдус Ахмаджанов, Фатин Фатхуллин һәм Габделфәрд Шәрәфиев. Менә аның беренче рольләрен сез исегездәме сез? Исемдә. Ул иң беренчеләрдән булып рольләрдә, спектакльләрдә катнаша башлады. Аны безнең Марсель Сәлимҗанов та, Прозат Исәнбәт та, башка режиссерларыбыз да бик теләп алалар иде. Ул бөтен балалар спектакльләре репертуарында булды. Ул вакытта балалар өчен бик спектакльләр күп иде. Һәм аларның барысында да малайларны, яшүсмерләрне шундый ышандырып уйный иде инде. Пионерлар, анда төрле характердагы малайлар. Аның бит менә Кичер мине әнкәй дигән спектакльдә Батулла әсәре буенча проза алып куйган иде. Миргаян дигән малай, эме, укучы малай. Улар ничә еллар уйнады, җылата да иде, көлдерә дә иде. Һәм шушы образ белән, шушы роле белән ул танылды да. Аннан соң ул
Агыйдилдә шулай уйнады бер яшь комсомол егетне, аннан соң Әлдермештән Әлмәндәрдә кайтып дисең. Әлбәттә. Мансур дигән күрше малайын бик оста матур уйный иде. Һәм бер заман Шигыз Айтматов әсәре буенча куелган Ахыр заманда Әйе. Дамир Сираҗиев спектакле. Ул шундый тискәре образда, Бик тискәре. Базарбай, хәтерлисеңме? Әйе. Шундый кымсыз, шундый ерткыч күңелле, аның кыяфәте үк куркыныч иде. Әйе. Менә бөтенләй үзгәрә. Ул Бер дә шундый охшамаган. бер рольдән бер рольгә күчә белә иде һәм шундый дөрес, табигый яши иде ул, ихлас иде. Аны уйный дип тә әйтеп булмый. Ул менә шуңа ышана. Яши иде. Әйе. Анда менә нидер сиземләү, интуиция бик көчле иде. Артист яки режиссер яки автор әйтергә теләгәнне менә үзеннән үзе чыгара белә иде ул. Бу инде зур талант дигән сүз. Аннан соң әйтәсем килә тагын, ул бит күбрәк комедияларда уйнады, көлдерә иде. Аның күрәзәче Кишер басу дигән спектакльләре Зөлфәт Хаким буенча. Ул анда бер милиционер Хәйруллинны. Шундый шинельләре белән ян гына сәхнәне тутырып, ул бик кызыклы, үзенең бер хылкы бар иде, шундый әйбәт башкарды ул аны. Һәм беләсеңме, соңгы роле истә. Күзләргә яшь китерде, тамакка түйен утырды ул рольне 41-нең караганда. Арбалы хатыннары. Әйе, Зәки Зәйнуллинның Арбалы хатыннарында ул бай Шәңгәрәйне кулак итеп аны куарга тиешләр таңда. Әйе. Һәм ул бәлкем кызыма монда калса җиңелрәк булыр дип менә шушы яңа тормыш төзеп йөргән комсомол егеткә Кияүгә бирә. мәҗбүр була Мәҗбүр бирергә. Һәм менә шул вакытта ул китә. Ул үзенең малын, гаиләсен калдырып каядыр Себергә куыла. Исән каламы, юкмы, күрәме кызын кабат, юк, менә шул аерылышу мизгелләрендә аның эчендә ул бер нәрсә эшләми дә үзиме. Бөтенесе йөзенә чыга иде. Әмма аның күңелле, йөрәгендә нәрсәләр булган, ул шул кадәр менә рольгә, образга кереп, шуны бирә белде. Бу аның соңгы роле иде. Димәк, аның драматик кичерешләре белән уйнарлык мөмкинлеге дә бик зур булган, ул аларның барсында күрсәтеп бетерә алмады. Ә ул бит безнең Кыш бабай иде. Әйе. Гомерлек Кыш бабай, балаларны Кыш күпме бабай. сөендерде. Һәм әйтеп китәсем килә инде, менә ул матур яшәде, матур гаиләсе. Һәм аның әйтергә яраса шулай дип, үлеме дә матур булды. Ул кышкы балалар спектакленнән Кыш бабай булып кайтып, кичкә кадәр өендә ял итәм дип, үзенең булачак спектакльдәге ролен тотып, ятып торганда, йокыга киткән җиреннән бүтән уянмый. Менә шундый аяныч та, ләкин газапланмыйча, матур итеп китү. Ул бер изге кеше булгандыр, Габделфәрд. Бер кемгә бер кайчан начар сүз әйтмәде. Бер нинди Кушаматы да туган булган бит театрда туган. Ул чынлаптыр бер туган. Һәркемгә туган дип дәшә иде ул. Әйе. Һәм без инде аны туган-туганым дип үзендә шулай йөртә идек. Ул бик игътибарлы, бик кече күңелле, нечкә күңелле. Менә һәркемнең туган көнен истә тотарга кирәк бит. Әйе. Әле без истә тотсак та кайвакыт көнендә онытып куябыз. җибәрәбез, Ә ул менә миңа хәзер ул бик җитми, иртүк кояш нурлары белән бергә беренче телефоннан котлаучы Габделфәрд булыр иде, җаныкаем. Шундый игътибарлы, кайгыртучан иде ул. Ул бит әле хәтта Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәл спектаклендә Качкыннар сәхнәсендә тәгәрәткән бәрәңгегә артистларга тәмнерәк булсын дип туз сибеп йөргән, кайгыртып. Менә нинди беркемнең башына килми торган игътибар әйме, аны бит инде режиссер куймаган. Менә шушындай матур сәхнә образлары калдырды, матур гаилә калдырды. Мин бик сыкланам аңа, бик рәхмәтле. Менә ничек ул гаиләдә сез Казанда туып үсеп, шундый матур, мөкәммәл татарча сөйләшәсез. Татар җанлы итеп ничек үстерде алар сезне? Шушы сорауны бирәсем килә туган тел йылында бигрәк тә. Бабакай өйгә кайткачтан безнең белән, минем белән һәм минем энем белән гел төрле әкиятләр, төрле табышмаклар, мәсьәләләр безнең белән бары тик татарча гына сөйләшеп, Шигырьләр үзе бик матур шигырь сөйли иде. Безне менә шулай татар җанлы иттереп үстерергә тырышты. Әбекәй дә, бабакай да, аларның менә шундый тәрбиясе безгә бик ярдәм итте. Бары тик татарча сөйләшергә, бер рус сүзен кушырга ярамый иде безгә. Бары тик менә безгә безнең сөйләмне төзәтеп,
татарча гына сөйләшегез дип безне менә шулай үстерделәр. Менә бит. Димәк, һаман да шул бер сүз, әгәр дә гаиләдә әти, әни, әби, бабай тырышса, аларның теләге булса, баланы туган теленә өйрәтергә мөмкин һәм бу шулай кирәк тә. Тагын бер тапкыр рәхмәтлебез менә безнең мәдәниятебезгә, театр сәнгатенә, сәхнәгә шушындый милли җанлы, талантлы нәсел калдырган өчен, аларны татар итеп тәрбияләгәннәре өчен бик рәхмәт. Димәк, Габделфәт дускаем, Эльвира, сез бу җиргә юкка килмәгәнсез. Сез юкка яшәмәгәнсез. Татар театрының тарихында сезнең исемнәрегез калса, тамашачыларның, дусларыгызның, сәхнәдәшләрегезнең күңелендә сез әле һаман яшисез һәм иң кыйммәтлесе, иң мөһиме сезнең менә дигән нәселегез бар җирдә. Тынычлыгыз.